Менә бу Дюсали циркын башка цирклардан кайсыгы белән аерып карарга була? Сез ничек аңлатыр идегез? Анда эшләгән кеше буларак. Райнур әфәнде беләсезме тегез килә. Аның бернинди әһәмие юк. Бөтен шул акробатика. Анда 75% урыслар эшли. Безнең нидә, Сөрөк Дюсалида. Читилникләр ватылып, җырлап кайтып китәләр, түзәмичә кайтып китәләр. Ә безнекеләр эшлиләр. Менә безнекеләр дигәннән Татарстанның артистлар бармы Дюсалида эшләүче? Бар. Алар ишәү, икесе яшьләр алар. Аларга где-то 20-25 яшьләр. Алар разный шоуда эшли. Сөрөк Дюсалида эшли 25 шоу. Анда Картео, Алегрия, Варикай, Ово, Заркана, Майкл Джексон, Амалуна и так далее, и так далее. Сестро бирдегез, ничек айырмасы бар ушча белән циркның һәм цирк. Анда театрализован эшләнгән күбрәк. Бездә цирковойда анда музыка, бию һәм цирковой номерлар. Анда театрализован эшләнгән. Алар бик матур итеп эшлиләр. Менә безнең Картойда ул 1500-1600 елдагы әүвәлге замандагы шундый теге итальянский, испанский стильдәге гомер алып бара. Аларның яшәү хөкеме. Шуның темасы бара Картойда. И бик интересно, үлгән клоун. Шу үлгән клоун үтерелә. Аны фейлер уята, фейлер үтереп тә куя. Шундыйрак заманда шулай эшләнгән инде. Караган кеше белә торгандыр. Je suis pas si sûr que ça, moi. Mais c'est un bon garçon, hein, faut pas lui en vouloir. C'est juste Сезнең коллегаларыгыз, сезнең Россиядән икәнегезне белә. Әмма Русиянең Казан дигән шәһәр, Татарстан дигән республика булуын да беләләрме? Сезнең татар икәнегезне беләләрме? Беләләр. Сез әйтәсезме, алар үзләре сорыйлар. Мин әйтәм, мин Россиядә, конечно, бөтен кеше белән чит илдә дә белгәчтем, мин Казанда әйтәм, менә шушындай гына кичкенә генә ил бар, Казан. Ну, Татарстан, Россиянең урта берлектегендә Казан бар икән, Татарстанның бар икәнен беләләр алар. Камил әфәнде, менә Татарстанда яшәгәндә сез бию белән шөгыльләндегез, шулай. Ие. Шушы бию белән шөгыльләнгәндә бер хыялыгыз бар идеме? Биюче булырга теләдем. Мин биюче булып, мин потому что әтием гармунчы, әнием җырчы, артистлар семьясыннан. Шуңа күрә мин инде мәйтәм, биюче булып китеп, шундый зур дәрәҗәләргә җитеп, үземә биюләр белән күрсәтеп, Казанга түгел, бөтен Татарстанга, Рәсәйгә һәм чит илләргә күрсәтеп үземнең мине. Мин бит инде Сөрөк Лилипутлар белән эшләп кайттым. 92 елның апреленнән 2007 елның җәенә кадәр шулайтырып, мин 15 ел эшләп кайттым чит илдә, Мәскәү Лилипутлар белән. Мин күп чит илләрдә җырдым. Мин үземнең татарча биюемне бийдем. Мин үземнең мескикан кенеләрен, үземнең ковбойларны биеп, шулайтырып үземне Татарстанны таныттым. Миңа татарлар киләдер, Финляндиядә, Америкада, төрле Южный Кореяда да килделәр. Шамил Галиев истәдә син татармы дип сорыйлар иде. Мен алар белән сөйләшкәч, аларга бик күңелле буладыр иде. Мен аларга үземнең сатып аладыр инде, бүләк итеп түбәтәйләр бирәдер инде аларга. Америкага кадәр даже алып барадыр инде шул түбәтәйләрне. Мен танышлар булды, мин шушы үземнең татар икәнемне күрсәтеп, үземнең милләт биюләрен биеп, аларны мин таныттым.